Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында Хуҗа Насретдин музыкаль спектакле күрсәтелде. Казан консерваториясенең опера студиясе әлеге куелышны композитор Җәүдәт Фәйзинең тууына 110 еллыгына багышлап әзерләгән. Яшь артистлар иҗат иткән Хуҗа Насретдин үзгәргәнме? Сәрвәр җырын кем башкара? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ачыклык кертер. Композитор Җәүдәт Фәйзи татар халык музыкаль иҗатын барлаучы, галим, фольклорчы. Аның Сибилә чәчәк, Хафизәләм иркәм, Күбәләгем җырларын тыңламый калган татары юктыр. Шуңа да Казан дәүләт консерваториясенең опера студиясе Җәүдәт Фәйзи иҗатына бик тә игътибарлы. Элегрәк композиторның ил күләмендә яңгыраш алган Башмагым музыкаль комедиясендә тәкъдим иткән иде. Бу юлы Хуҗа Насретдин музыкаль спектакле сайланган. Спектакль алдыннан композитор биографиясеннән һәм әсәр турында кыскача мәгълүмат бирелде. Хуҗа Насретдин ул бит инде җыелма ниндидер бер кеше, име, персонаж. Һәм авыр кайсы вакытта өлгереп бетергә. Чөнки ул плайтер буйлыймы, тегеләйтер буйлыймы дип куясың, име, үзеңне күз алдына китерәсең, нишләр идең дип инде менә теге барбер җыелма булгач, төрле итәсе килә, ләкин аны бер җыя башлагач, бөтен нәрсәне тотып булмый шикелле тоела. Хуҗа Насретдин музыкаль комедиясенең премьерасы ел ахырында булган иде. Әдәбият белгечләре Нәкый Исәнбәт либреттосы буенча куелган музыкаль комедияне Җәүдәт Фәйзи юбилеена иң зур бүләк дип бәяләде. Мин Сәлвине уйныйм, Сәлви Хуҗаны кызы. Хамат минем булачак киябем. Шулай мөмкин әйтергә. Әлбәттә дукланабыз. Әлбәттә безнең өчен бу проект бик кызык, бик матур. Мин башкарам Хаммат рольны. Миңа бик ошый музыка, драматургиясе. Мин бик шат катнашырга бу спектакльдә һәм оперный студияга, студентларга, командасына бик зур рәхмәт һәм уңышлар телибез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Ринат Бикташев әйтүенчә, музыкаль комедияның авторлары күренекле фольклорчылар булуда Хуҗа Насретдинны үлемсез әсәр иткән. Дөрес, әсәр берникадәр композитор Ильяс Камал тарафыннан яңача шомартылган. Хәтта аның үзе иҗат иткән оригиналь язмалары да кертелгән дип белдерде опера студиясенең сәнгать җитәкчесе. Солистларыбыз бик үтә матур, бик матур җырлый торган, бик нечкә күңелле балалар. Алар милли телләрне, культураларны, әдәбиятны ярата торган балалар. Аннары соң менә консерваториядә укып бит алар бит мировой классиканың да әсәрләрен бик матур итеп җырлыйлар. Соңгы елларда сәхнә әһелләренең аеруча яшьләрнең сөйләм кимчелеге тәнкыйтьләнә. Казан консерваториясенең опера студиясе солистларына сөйләм әһәңен, авазларның дөрес яңгырашын Россия Федерациясенең атказанган артисты Лия Захидуллина һәм филология фәннәре докторы Габдрәүф Нуриев өйрәткән. Остазларыбызга рәхмәтебез чиксез ди опера студиясе солистлары. Нәселебездә шундый данлыклы шәхес булу белән бик горурланабыз дип сөйләде спектакльне карарга килгән атаклы Фәйзиләр нәселе дәвамчылары Виктор Фәйзуллин һәм Диләрә Мөхәммәдиярова. Невозможно не посетить ее второй раз. Премьераны да карарга килгән идем, бүген дә килдем. Җәүдәт Фәйзи музыкасы безне рухландыра, канатландыра. Рухландырырлык һәм канатландырырлык музыканы тамашачыга опера студиясе солистлары Татарика оркестры белән берлектә җиткерде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.